энциклопедия укую. Атай, это умеет. Mana jurnalı. Әйдәгез меннәгә кадак бер әйдәмә укып ишеттерәм. Әйдә. Безнең журнал хезмәткәрләре Башкортстан буйлап яшь сәфәргә сыга. Укучылар белән очраша, һәр мәктәптә килеп, без һораулама үткәрәбез. Кем булырга хыялланаһыгыз? Дигән һорауга бик кызыклы җаваплар ишетергә туры килә. Кадерлеләремә аманатны яздырып та куйдым әле. Телефон аша язылып бик уңай икән. Yerimden beyik dağların, kurhen tip ulandarım, kurhen tip ulandarım. Çünkü Tengri birgen bizgeyin huzur tabiat, her biri bizge birgen hınmat ruhlu yürek. Bir kasanda bir kimgele birişmegen milletim, esse hüttümünden hingen ilget.